Хашия Шакир кызы Бикметова хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә юллана. Бу юлы аны улы Фәнил, килене Илмира, балалары Алина һәм Элина, кодагыйсы Зөлфия, кодасы Рауил котлап үз теләкләрен җиткерәләр. Әнкәебез, көн таң атса, синең барлыгыңа куанабыз. Инде без дә улыгайып барабыз. Әти-әниләр булдык. Ләкин ничә яшьтә булсаң да, кешегә әни кирәк икән. Әнинең барлыгын тоеп яшәү рәхәтлек бирә күңелгә. Син пешергән ризыклар, син ясаган шәйләр тәмле дә, бәрәкәтле дә. Оныкларыңа әби тәмен, әби тәрбиясен биргәнең, безне үз канатың астында җылытканың өчен мең рәхмәт сиңа, кадерлебез. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә дә ирешсеннәр. Кадерле, газиз, сөйкемле, сөекле әнкәй. Әнкәебез, без сине барлык балаларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәмең көнең белән котлыйбыз. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Без син, әнкәй, яратабыз, яратачакбыз, яратырбыз да. Бер кайчан да тимә сагыш җиле әниебезнең нурлы йөзенә. Безнең өчен яши бит ул җирдә, кыен алса, ала үзенә. Шал чәчләрең бигрәк күркәм, күзләреңдә горур сабырлык, ягымлы сүз, тыйнак акыл, барысы да үрнәк алырлык. Һәрбер иртә сине куандырып, шатлык белән яңа таң атсын. Күзләреңне сагыш яше түгел, шатлык яше генә чылатсын. Кадерле Хашия Шакировна, туган көнегез белән сезне, һәр көнегез балаларыгызның мәхәббәте һәм хөрмәте белән тулсын. Һәр чакта да бүгенгедәй кадерле, сөекле, матур булып калыгыз. Ә инде хәзер җыр бәйрәмегезне тагын да ямьләндерсен. Аны сезгә бала оныкларыгыз бүләк итәләр. Uçraşabız birgə bik sirək, Həllərin işik deyib sırağanşı bir